Assalamu alaikum. Мен Педагогия университетінің филология факультеті талибесі Галина Розалия Бабылбакова. Менің темам Зульфат Хакимнің сатирик хикаяларында әхлак мәселесінің беріліші. Әдәбият ілгіліктеніп кішілерде туған жерге махаббат, ата-анаға, өлкәннәргә хөрмәт итәләр, хезмәт сөю, һөнәргә, белемгә омтылу, батырлык, гаделлек, сабырлык, тыйнаклык, юмартлык, күртәлек кебек күркәм сыйфатлар тәрбияләп килгән. Татар әдәбиятының нигезен халыкның әдәп әхлакы җәмгыятьтәге яшәеше алып тора. Әхлак белән бәйләнешле әдәби әсәрләрдә бер яктан кешедә булырга тиешле күркәм холык, югары рухи сыйфатларга төрлечә мактау, хуплау тапса, икенче яктан аларда ялкаулык, наданлык, куркаклык, саранлык, комсызлык, ялагайлык, мактанчыклык, көнчелек, кирелек һәм башка шундый тискәре сыйфатлар һәм гадәтләр каты тәнкыйть, ачык көлү астына алына. Бу бигрәк тә әдәбиятның сатирик төренә керә торган жанрларга карый. Сатира ул усал, ачык көлү дигәнне аңлата. Җәмгыятьтә һәм кешеләр табигатендәге начар, бузык күренешләрне фаш итә. Татар әдәбиятында сатира традицияләре аша гасырлар аша кенә формада безнең көннәргә кадәр килеп ирешә. 19 гасырда Мәүлә Кулый, Абдрахим Тузимани, Әбелмәник Каргалы, Абелҗаббар Кандалы һәм Хибатулла Салих, Мифтахетдин Алтмуллалар үзләренең әсәрләрендә төп юнәлешне сатирик мотивларга бирәләр. 20-нче йөз башында сатира бигрәк тә Габдулла Тукай иҗатында үзенчәлекле үсеш ала. Прозада сатира 1914-17 еллар аралыгында мөстәкыйль тармак булып формалашып җитә. 19-нчы елларда Мәхмүд Максуд, Абзал Шамов, Садри Җәләл һәм Мужанов иҗатларында сатирик хикәяләр барлыкка килә. 50-нче елларда башлап татар әдәбиятында коралсызлану өчен көрәш, буржуаз политиканың кешелексезлеген фаш итү, мөнәсәбәт, әшнәлек, комсызлык, бюрократизм кебек тискәре күренешләргә каршы көрәш, әхлак тәрбиясе, гаилә мәсьәләләрен үзәккә алган сатирик әсәрләр әдәбият мәйданына килә. Бу өлкәдә Мирсә Ямир, Әхмәт Фәйзи, Салих Баттал, Әмирхан Миники, Хәсән Сәрьян, Фаил Шәфигуллин, Зөлфат Хаким сатирик жанрны үз итәләр. Бигрәк тә соңгысы илдәге иҗтимагый сәяси таләпләргә ярашып, күзгә артык бәрелеп тормаган, ләкин гаять тирән мәгънәле образлар иҗат итә. Зөлфат Хакимның сатирасы гаять оригинал һәм үзенчәлекле. Язучының юмор сатира алымнарына мөрәҗәгать итүе беренче чиратта заманның актуаль проблемаларын күтәреп чыгуында, үзенчәлекле чишүшендә күренә. Язучының саглаган проблемаларын сатирик юнәлештә чишүе хәлиткә илдәге тарихи шартлар белән турыдан-туры бәйләнгән. Чыннан да, көлү алымының заманның борчыган мәсьәләләргә йөз белән борылуы сатираның чын асыл сыйфатларының ачылып китүенә сәбәп булды. Зөлфат Хакимның сайланган әсәрләр ике томлыгында Һөнәрәк, Мәгънәсез низаг, Тын океанда көрәш, телевидение шаукымы, Беренче мәхәббәт, Кызык заманда яшибез, Чын ярату, Колорадо көңгүзе, Ельцин трамвайга утырды, Агыр заман һәм башка хикәяләре сатирага корылган. Зөлфат Хакимның Гонорар дип аталган сатирик хикәясе җиңел генә гаилә теләгән Габделинең күргәннәре, күңел кичерешләре, аның ялганына ышанган халыкның әхлагы үзен тотышын тасвир итә. Эт шаба дип бит шаба. Габделинең дә җиңел бойысы килде. Бер көн ул Хинчәй пашкасындагы рәсемгә игътибар итте. Хәтерләсәгез, әлеге дә балег рәсемдә сакаллы агай филгә атланып бара. Кара әле, бу мужик таш миңа охшаган бит, диде Габдели үз-үзенә. Һәм ике дә уйлап тормады. Шул көнне берничә гәҗиткә хат язды. Имеш, ничәмә еллар буе бернинди түләүсез нисез аның сурәтен чәй кабында кулланалар. Гонорары кая, аңа бит ишелеп һәм умырлык акча килергә тиеш. Әҗитләр бу сенсацияны күпертеп язып чыга. Чәй пашкасындагы ветеринар Габдели хакында хат куерталар. Габдели гонорар көтеп утыра, ләкин гонорар һаман килми. Менә шунда ул халкының Габделигә булган әхлакый карашы тасвирлана. Кинәт бөтен авыл халкы Габдели байып китмәгәй дип ышанманга калды. Әле гонорар бүлмәсе дә Габделине инде күрә алмый башладылар. Гонорарын күмәк хуҗалыкка бирергә тиеш, налог түләргә тиеш дип Габделине авыруга әйләндерәләр. Ахыр чиктә репетирлар, налог инспекциясе, хатыны Саҗидә, караклар, хәерчеләр, спонсор эзләп бирүчеләр, авылдашлар, әллә каян килеп чыккан балалары һәм әлбәттә 5% ясый чатан Сәлимовадан качып авылдан чыгып китә. Автор бу сатирик хикәясендә үзе ялганыннан үзәк зыян күргән Габдели һәм халыкның көнчелеге, эшләмичә генә байырга теләгән шундый кешеләрнең әхлакый каршылыгы сурәтләнә.
Bu ahlaksızlıktan kurtuluşayı oğuldan çıkıp gitti deyip sanasa da hikaye ahırında anın koya gitkenin oğul halkı bileydi deyip tamamlaydı. Demek oldalı bir vakitte da yokşuğa getirmeyi degen fikir özleri var. Zülfet Hekim'nin Jüreni deyip atalgan satirik hikayesi Dunguz'un toğuktan külü, toğukun kirisince Dunguz'dan külü, turmuşumuzdağı toğuk gibi kişilerden, Dunguz gibi kişilerden külü gibi ahlaksızlık sıfatı faşitler. Toğuk lapastan çıktı da tumşuğu bilen konata sarın kapışı başladı. Ey şopşak da indi bu toğuk deyip uyladı. Uyaşta kızınıp durgan Dunguz. Gömürü boyu yolunmaylı. Nişegedir soşlap gitmeyken şu pişirap toğuk kovumen. Dunguz'un mundun aşar uylarına teni pişita başlaydı. Bigire pişirap nerse bu Dunguz deyip uyladı toğuk. Dunguz'un gaganasına ışkınıp koşunlanıp durgeç. Bu da yergen Bula bir hayvan sanında. Ev işitmese, ota Dunguz tiresinde şu olgan bular, şakşı. Bir-birsinden şapşaklıkta ellerini ayrılıp durmadan toğuk bilen Dunguz bir-birsine nefret bilen barılar. Toğuk Dunguz yagına tağı bir nefretli koraş taşladı da iri suyumunda tırnap şıkır yasadı, hem joylap kına şunda kırı vurnaştı. Dunguz tiris iyimi yagına jilenip baradı. Hem toğuk gibi şakşı nerseler bilen bir dünyada yaşayından tutanıp, yağmur suyundan fasıl bulan sozga kırıp yattı. Şu revişse, Zülfet Hekim kişi tekşirgen şey üzümünü bölgegen fikir uzdıra. Bu mümin netice hesap şuna itirekli. Zülfet Hekim, üzümün satirik hikayelerinde vadillik, sabırlık, tınaklık, yumartlık, pühtelik gibi görkem sıfatlar turunda sili. Kişideki tiskari sıfatlarına satira aşağı faşite, onlardan usal itip güle. Benim şey düşünüyorum.